Барлык галәмнәрне, бөтен дөньяны юктан бар кылып, үзенең юмартлыгы белән, киң рәхмәте белән безләрне, һәр барчаларыбызны да тәрбияләп, иксез-чиксез ризыклар биреп, шушы ризыкларга, шушы нигъмәтләргә шөкер итеп яшәгез, шөкер итсәгез, арттырып бирермен, шөкер итмәсәгез, көферлек кылсагыз, зарлансагыз, Ул вакытта минем андый кешеләргә газабым бик каты дип әйтеп кисәтүче Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән, һәрвакытта әйтелгән Әлхәмдүлилләһи Раббил Аләмин дип әйтелә торган хәмедләребез, сәнәләребез, олуглауларыбыз, мактауларыбыз булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммәд саллаллаһу алейхи вә сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз, сәламнәребез һәр барчаларыбыздан да һәр вакытта аңа ирешеп торса иде. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә һәр барчаларыбызга да ишеткән вәгазьләребез белән сөйләүчегә дә, тыңлаучыларга да, һәр барчаларына да файдалы гыйлемнәр алып, шушы укыган Коръән аятләренә туры китереп, тырышып, үзебезнең холкыбызны, үзебезнең тормышыбызны камилләштерергә, Аллаһ Тәгалә кушканча яшәргә, Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләм өйрәткәнчә яшәргә тырышырга Аллаһ Тәгалә барыбызга да насыйп кылса иде, ярдәм итсә иде. Чөнки җәмәгать инде әйткәнебезчә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең Холкы турында сораган вакытта Гаишә анабыз бит инде бер сүз белән әйтә, Кәнә хулукуху әл-Коръән ди. Аның холкы Коръән иде ди. Бетте. Әгәр Коръәнне күрәсең килсә, Коръәнне укымаган көенчә дә, бер генә хәрефен белмәгән көенчә дә, укымаган көенчә, беркем дә сөйләмәсә дә, пәйгамбәребезгә карап, Коръәннең, диннең, исламның нинди икәнлеген аңлап булган. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм барлык мөмин мөселманнарга, үзенең өммәтенә үрнәк булып тора. Ул камил кеше. Аллаһ Тәгалә мөмин мөселманнарны сыйфатлап, нәрсә дип әйтә? Вәлләзина һум ганил лагви мугридун ди. Фуркан сүрәсендә Аллаһ Тәгалә әйтә: Вәлләзина һум ганил лагви мугридун. Алар буш файдасы булмый торган файдасыз сүзләрдән, файдасыз эшләрдән алар баш тарталар ди. Мугридун. Ягъни баш тарталар, якын килмиләр. Буш сүз сөйләшәләр икән, сәлам дип әйтәләр. Җаһилләр, наданнар сүз кушалар икән, фәлән төгән дип. Вәлләзина идә хатабахумул җаһилуна калу сәлама шул ук сүрәдә. Әгәр дә алар белән ди наданнар сүз көрәштерергә тотынсалар ди, аларга ди, алар ди әйтәләр ди, сәлам сезгә Мин, мин, миннән сезгә карата тынычлык дип әйтәләр ди. Ягъни бернинди зарар юк миннән. Калу сәлама. Ягъни болар бөтенесе сүз. Болар бөтенесе тел белән бәйле. Аллаһ Раббыбыз мөмин мөселманнарны ничек сыйфатлый? Вәлләзина һум анил лагви мугридун. Алар ди Буш сүзләрдән, буш эшләрдән ерак торалар, баш тарталар, ди. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләм бер вакытны сахабәләренә мөрәҗәгать итә. Әлә ухбирукум би хайрикум ди. Менә бу җәмәгать бөтен игътибарны Үзенә тарта торган сорау. Сезгә хәбәр биримме, сөйлимме, әйтимме сезнең иң яхшыларыгыз турында, дигән. Иң яхшыларыгыз. Беләсе килә бит инде. Һәм ул аны кабатлый. Сезнең иң яхшыларыгыз турында хәбәр итимме? Ди. Җәмәгать җавап ул бер төрле генә түгел. Ул мөнәсәбәтенә карап, урынына карап, кешеләренә карап, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм тарафыннан ул төрлечә җавап бирелә. Иң хәерле кеше менә шул да бетте нокта түгел. Хәерле кеше шунысы, монысы мәсәлән, үткән җомгада сөйләнгәнчә, кешеләрнең иң хәерлесе кешеләргә файда китерә торганы дип әйтә. Ә сезнең иң хәерлегез кем икәнлеген сезгә хәбәр биримме дип әйткәч, сәхабәләр әйтәләр, бәлә я Расулаллаһ. Әйе, әлбәттә, эй Аллаһның илчесе. Хиярукум ди, сезнең иң хәерлегез ди. Идә руу, әгәр алар күзгә күренсәләр, кешеләр арасына килеп чыгалар, шушы кешеләр зукираллаһ. Аллаһ Тәгалә искә төшә ди. Дөнья искә төшми, гайбәт, сүз йөртүләр искә төшми. Ул кеше белән фәкать яхшы сүз генә сөйләшеп була. Ягъни Аллаһны искә аласың, зукир Аллаһ, мәсәлән, субханаллаһ. Субханаллаһ. Бу кешене күреп, кешеләр ди Аллаһны искә алалар ди. Зукир Аллаһ. Әгәр алар ул кешеләр күренсәләр, Субханаллаһ дип әйтә. Ягъни аның хакында начар әйберләр искә төш, төшми генә түгел, ә бәлки Аллаһны искә алалар. Субханаллаһ. Әлхәмдулиллаһ дип әйтеп. Аның гыйбадәтен күреп, аның яхшы холкын күреп, Аның амәнәтен, ышанычлы икәнлеген күреп, кешеләр Аллаһны искә алалар. Субханаллаһ. Яки Әлхәмдүлилләһ, яки Аллаһу әкбәр. Һәм ул кеше белән сөйләшкән вакытта бер вакытта да менә шушындый кешеләр бар. Очрашасың, гомереңдә дә бер вакытта да аның белән бер кеше хакында да начар сүз сөйләшеп булмый. Ул сиңа ирек тә бирми сөйләшергә, җәмәгать. Ул сине туктата. Тукта, кыек киттең, ялгыш киттең ди. Туры юлга кер ди. Бу сиңа кагылмый ди, бу миңа да кагылмый ди, сиңа кагылмый ди. Пәйгамбәребез бит әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм, Туба лимән ша'аләһу гайбуху ан уюбин нас. Туба агачы булсын ди җәннәттә. Аның күләгәсендә, күләгәсеннән чыгар өчен атка атланган кеше 100 ел йөгерергә тиеш. Туба агачы шушындый матур агач, 100 ел. Шушы агач булсын шул кешегә ди, үзенең ди гаебен тикшереп, кешенең гаебен тикшерергә вакыт таба алмаган кешегә ди. Үзе турында уйлый. Кара әле, нинди гөнаһлар эшләдем бит. Күпме намаз укымадым, күпме гыйбадәт кылмадым, күпме гөнаһлар эшләдем бит, дип әйтеп, үзен искә ала да, елый, үзен искә ала да, елый да, тәүбә истигъфар кыл. Кая анарга кешене, җәмәгать, кайбер кешедән сорыйсың, син шушыны кайвакытта сорыйлар, син шуны ишетмәдеңмени? Мин нәрсәгә ул мин әйтәм миңа? Аны ишетеп, ул кешенең кая барганын, нишләгәнен, нәрсә алып кайтканын, нәрсәгә кирәк ул сиңа? Нәрсәгә кирәк? Сиңа нәрсә, кем әйтмешли, сиңа май үсәме анардан? Сиңа нинди файда бар аның кешенең тормышы? На, нәрсә өчен керәсең син? Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләм бер вакытта да алай эшләмәгән. Хәтта гөнаһ эшләдем дип килгән кешене дә бар кайтып кит дип әйткән. Ул әйтә, зина кылдым ди. Бар кайтып кит ди. Ә, зина кылдыңмыни әле? Ягез әле җыелышыгыз. Таш белән бәрәбез дими. Кайтып китте. Өч тапкыр үзенә үзе шаһит булып килгәннән соң гына анарга җәза бирә. Без кеше сүзенә карап кешегә җәза бирәбез инде. Кеше сүзенә карап, каяндыр ишеткән дә син аны. Җәмәгать шул хадисне дәвам итеп, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, Ә сезнең ди иң начарларыгыз турында хәбәр биримме ди. Бусы бит инде җәмәгать тагын да беләсе килә бит инде. Бәлә я Расулаллаһ, эй Аллаһның илчесе, әлбәттә, әлбәттә, безгә хәбәр бир, безнең арабыздагы иң начар кешеләр турында ди. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм, Коръәндә аят бар шундый. Әл-мәшшәуна бин-намима ди. Сүз йөретүчеләр ди. Кешедән ишеткән сүзне кем хакында сөйлиләр, шушы сүзне кеше хакында сөйләнгән сүзне ул кешегә барып әйтү. Ишеттеңме, шушы кеше синең хакыңда шуның шуны сөйләде дип әйтеп барып әйтү. Сүз йөртү. Бу атала җәмәгать нәммәм. Бу кеше, шушы эшне эшләүче кеше нәммәм, таратучы кеше. Сүз таратучы кеше. Һәм теге кеше ишеткәннән соң күңеленә моның авыр булып китә, кара әле минем турында сөйләгәннәр дип. Бу җәмәгать шушыны барып сөйли. Бу сүз ташучы кеше. Ул аннары шуның турында әйтә дә, аннары соң теге кеше янына барып яңадан сөйли, ул синең хакта шулай дип әйтте дип. Әл-мәшшәүнә бин-нәмимә дип. Бу иң начар кешеләр. Нәрсә бу җәмәгать? Бу тагы тел. Иң начар кешеләр ди. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, Һәммәзин мәшшәим бинәмим ди, Нун сүрәсенең башында. Һәммәз гайбәтче ди, кешеләрне мыскыллап, кешеләрнең дәрәҗәсен төшерергә тырышып, үзе югында гайбәтләрен сөйләүче кешеләргә һәммәз Вәйлул ликулли һумәзәтил лумәзә. Монысын да укыйбыз Һумәзә сүрәсендә. Кайгы, хәсрәт булсын, җәһәннәм булсын, ди, кешеләрнең гайбәтләрен сөйләгән кешегә. Сахабәләр сораганнар, без сөйлибез, барны, аның гаебе бар. Аның гаебе булса, ул ярамыймыни? дип сорыйлар. Ул менә нәкъ шул гайбәт, гыйбә дип атала. Гыйбә нәрсә ул? Гыйбә. Үзе югында сөйлисең син аны. Үзе килеп кергән вакытта тукта үзе керә диләр. Тукта үзе керә. Үзенә батырчылык итми әйтергә җәмәгать. Әйт үзенә, гаебең булса. Гыйбә. Сахабәләр сорадылар. Ул гаеп анарда булса ярыймы? Юк, бу гыйбә. Әгәр дә сез сөйләгән әйбер ул кешедә булмаса, ди, ул ди бухтан була ди. Бухтан. Бусы нәрсә? Яла ягу, моның тагы да катырак газабы. Әл-мәшшәүнә бин-нәмимә. Кеше арасын бозып, кеше арасын төзәтә торган сүз таратырга ярый. Синең хакта яхшы сүз сөйләде, синең өчен дога кылам дип әйтте. Мәсәлән, әле бу, әйе бу очракта дөресен сөйләмәсәң дә ярый. Бу кеше ялганчы түгел ди. Кешеләрне дуслаштырыр өчен, кешеләрнең араларын якынайтыр өчен сүз тарату. Бу әйбәт. Ләкин кеше араларын бызыштырып, Ир белә хатыннымы, күршене күршегә каршы куепмы, дусны дуска каршы куепмы, араларын бозучы. Галимнәр әйтәләр, җәмәгать, бу кеше хакында бу сихырчыдан да начаррак. Сихырчы, колдун. Колдун ул җәмәгать, сихырчы ул кәфер. Шәригать кануны буенча ул үтерелә. Галимнәр әйтәләр, сүз йөртүче кеше ди, сихырчы бер ел буе сихырлап кешене бозарга тырышканны ул бер сәгатьтә боза ди. Сүз йөртүче кеше. Сүз йөртүче кеше сихырчыдан да яманрак. Шуңа күрә иң начарыгыз шул ди, кеше арасын бозыштырып, кешедән ишеткәнне сөйләп, икенче кешегә барып, әле син, җәмәгать, ул кеше ни өчен сөйләгәнне белмисең. Явызлыгы белән сөйлиме ул, көнләшәме ул, үзен күрсәтергә тырышамы ул? Син аны барып әйтәсең, җәмәгать. Ул инде ул үзенчә хөкем чыгара. Гомәр ибн Абдул-Азиз җәмәгать бу тугрылыклы халифләрнең, ягъни бишенчесе дип әйтелә. Гомәр ибн Абдул-Азиз янына бер кеше керә. Бер кеше хакында сөйли, гаепләп. Бу бит җәмәгать халиф, ул патша. Ул хәзер кешеләрне чакырырга мөмкин дә Следственный орган дип әйтәләр. Әйдә тикшерик. Әгәр теләсәң, шушы хак, кеше хакында ди тикшерәбез ди хәзер. Ул кешене тикшерәбез ди. Әгәр дә син ялганчы булсаң ди, дөрес сөйләми торган булсаң, ачыкланса, синең ялганың ди. Сиңа бу аять туры килә ди. Коръәннән аятны укый. Ин җа я әйюһәлләзина аману ин җаакум фасикун бинабаин фатабайяну. Эй мөэмин мөселманнар, әгәр дә бер бозык кеше сезгә килеп ди берәр хәбәр әйтсә ди берәр кеше хакында ди, аны ачыклагыз ди, аның сүзенә карап хөкем чыгармагыз ди. Югыйсә ахырдан хәсрәткә калуыгыз мөмкин ди. Ул кешенең сүзенә карап ди эш йөртсәгез ди. Ачыклагыз ди баштан, дәлил булсын ди. Әгәр дә ялганчы булсаң ди, мин шушы аятькә туры киләсең ди. Әгәр дә ди син дөресен сөйләүче булсаң ди, дөресен сөйләсәң ди, сиңа бу аять ди. Һәммазим мәшшаим бинамим. Гайбәт сөйләүче һәм сүз таратучы кешегә итагать итмә, ул кешегә кайгы дип әйткән Аллаһ Тәгалә. Ике очракта да бу ике, ике аять тә бу кешегә каршы. Дөрес сөйләгән очракта да, ялганчы булган очракта да. Икенче халиф. Бусы Сулейман халиф. Бер кеше килеп керә. Янында җәмәгать табигый, табигый утыра, Аз-Зухри рахимахуллаһ, ягъни сахабәләрне күргән кеше Аз-Зухри халиф янында утыра, шундый зур галим. Бу кеше килеп керә. Һәм әйтә Сөләйманга, Падишаһым, ди, бер кеше, ди, сезнең хакыгызда. Сөләйман әйтә, бу кешегә әйтә, Сөләйман әйтә бу кешегә, син минем хакта фәлән кешегә шулай дип сөйләгәнсең икән, ди. Минем хакта фәлән кешегә шулай дип сөйләгәнсең икән, ди. Сөләйман әйтә. Юк, ди, сөйләгәнем юк, ди, әйткәнем юк, ди бу кеше әйтә. Ә миңа, ди, теге кеше, ди, дөресен сөйләүче, ышанычлы кеше, ди, булганга, ди, мин аңа әйтәм, ди, ышанычлы кеше, ди, әйтте, ди, синең хакта, ди, минем хакта начар сүз сөйләгәнеңне, ди. Ул ышанычлы кеше, ди, ышанычлы кеше әйтте миңа, ди. Шушы вакытта бу кеше әйтә алмый бер сүз дә. Янындагы Әз-Зуһри рахимәһуллаһ тәбигый әйтә, шушы галим әйтә патшага, Әй падишаһым, ди, сүз йөртүче кеше ышанычлы була алмый, ди. Сүз йөртүче кеше ышанычлы була алмый, ди, патшага әйтә. Патша әйтә, садакта, ди, дөрес әйттең, ди. Бу кешегә әйтә, бар, чыгып кит. Син ирекле. Югыйсә, анарга җәза бирергә мөмкин иде, шушы кешенең сүзенә карап. Сүз, сүз йөртүче кеше ди, сүз йөртүче кеше ышанычлы кеше була алмый ди. Җәмәгать бу нәрсә эшләргә өйрәтә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Телеңне тешләргә. Тешлә телеңне, җәмәгать. Тешләргә кирәк. Үзебез өчен еларга кирәк, үзебез өчен еларга. Хата вабки аля хатиатик дип пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи вәсәләм. Хаталарың өчен ди, гөнаһларың өчен ела. Ничек котылырмын дип икән дип уйла ди һәм үзең хакында ела. Нәрсәгә син кеше тикшерәсең һаман? Нәрсәгә сиңа кеше тормышы? Нәрсәгә ул? Аллаһ Тәгалә әйтә хәтта пәйгамбәрләр турында: "Вәлә тусалун, вәлә тусалун амма кану ягъмалун". Алар кылган гамәлләр өчен сез соралмаячаксыз, ди Аллаһ Тәгалә. Алар кылган гамәл өчен сезгә хәтле шушы кешеләр яшәде ди. Алар аларның кылган гамәлләре хакында сездән соралмас ди. Сез кылган гамәлләр өчен алар соралмас. Менә җәмәгать иң акыллы кеше, иң әйбәт кеше, үзен тикшереп, һәр вакытта, ничек котылырмын икән дип әйтеп, үзе хакында уйлаучы кеше. Гомәр ибн Хаттаб елаган, әгәр сине Аллаһ гафу итмәсә ди, Артыннан ияреп бара бер сәхабә, аны ишетә, үз-үзенә сөйләп бара Гомәр. Әгәр сине Аллаһ Тәгалә гафу итмәсә, ди, нәрсә эшләрсең, ди. Менә җәмәгать үзен, үзләрен үзләре отчитывать иткәннәр. Без кешеләрне отчитывать итәбез. Кешеләрне хисаплыйбыз, кешене тикшерәбез. Я, ә кеше тикшергән кеше, кешенең сүзләрен икенче кешегә барып сөйләгән кеше, сүз таратучы кеше җәмәгать, ул үзен әллә кем дип уйлый инде ул, мин кем дип уйлый инде ул, мин яхшы кеше дип уйлый инде. Башкаларга караганда мин яхшырак дип уйлый инде ул кеше. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләм искә төшереп узам, кабер яныннан уза, кабер, ике кабер, йөзләре үзгәреп китә пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейхи вә сәлләм. Монда ди ике кабер ди. Һәрберсендә ди газапланалар ди. Пәйгамбәребез бит әйткән саллаллаһу алейхи ва сәлләм, мин ишеткәнне ишетсәгез, мин күргәнне күрсәгез, елмаймас та идегез ди. Көлмәс тә идегез ди. Ә ул ишетә кабердәге газап тавышын. Аллаһ Тәгалә ишеттерә. Чөнки пәйгамбәрләрнең вахи бар, вахи. Аллаһ Тәгалә белән элемтә. Шушы тавышны ишеткәч, фә иннәһума юаззабани, алар ди газапланалар ди җәмәгать. Газапланалар. Газап. Алар ди, алар уйлаганча ди, һәм сез уйлаганча бу гөнаһ зур түгел дип уйлаганнар. Галимнәр әйт шулай дип әйтәләр. Зур гөнаһ өчен газапланмыйлар дип килә хадистә. Галимнәр әйтә, Сез уйлаганча бу гөнаһлар зур түгел ди. Ләкин Аллаһ каршында зур. Берсе кече йомышыннан соң сидегеннән пакланмый иде ди. Киеменә тияме, тәненә кияме, борчылмый аның өчен. Ягъни истинҗа юк. Чүпрәк белән дә алмый, кагаз белән дә алмый, су белән дә алмый. Ягъни битараф. Сидегеннән чистарынырга бик теләми. Барыбер анарга. Паклыкны, чисталыкны кайгыртмый торган кеше, истинҗасыз. Ягъни сидеге тотмый торган кеше түгел, җәмәгать. Бу кеше авыру. Аллаһ Тәгалә ул кешене гафу итә. Хәтта андый кешенең Укыган намазы да дөрес. Хәтта намаз вакытында чыкса да. Намаз вакытында акса да хәтта. Чөнки ул кеше чирле. Бу исән кешенең җәмәгать сидегеннән пакланырга теләмәве. Ягъни салкын карый. Истинҗасыз йөри. Шуның өчен газап ди. Чисталыкка салкын караганга күрә. Икенчесе ва кана ямши ахадахума бин намима ди. Икенчесе ди, кешеләр арасында ди сүз йөртә иде ди, кешеләрне борчып, аларны пошама, пошаманга төшереп, борчып, араларын бозыштырып сүз йөртә иде ди кешеләр арасында ди. Ва ма юаззабани фи кабир. Зур гөнаһлар өчен газапланмыйлар ди. Ләкин сезнең карашыгызга сезнең карашыгызга зур гөнаһ түгел. Бу кешеләргә кабер газабы җәмәгать. Ә без ул кабердә булачакбыз. Муаз ибн Җәбәлне күмгән вакытында пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм аны ди фәрештәләр озатты ди 70 мең фәрештә җеназа укыды ди шушы сахабәгә. Кабергә куйганнан соң аны кабер кыса, кабер кысып ала. Бөтен кешене кысачак кабер. Пәйгамбәребез әйткән саллаллаһу алейхи ва сәлләм, әгәр дә кабернең кысуыннан котылучы кеше булса, Муаз котылган булыр иде ди. Муаз котылган булыр иде ди. Бөтенебезнең кабер кысачак. Менә нәрсә турында уйларга кирәк. Һәр кеше үзе хакында, үзенең гөнаһлары хакында. Аллаһ Субханаһу ва Тааля һәр барчаларыбызга да шушы ишеткән аятләрдән, хәдисләрдән, шушы вакыйгалардан гыйбрәт алып, һәрберебез үзебез хакында уйлап, кеше тикшермичә, кешенең тормышына кысылмыйча, сүз йөртмичә, гайбәтсез, яхшы сүзләр генә сөйләп, Аллаһ Тәгалә биргән гомерләребезне файдага, изге гамәлләр белән уздырырга Аллаһ Раббыбыз насыйп кылса иде. Акулу каули һаза ва астагфируллаһа ва лакум ва лисаирил муъминин вастагфируһу иннаху хуал гафурур рахим.